Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Су хаталарны гафу итмей, ГИМС хезмәткәрләре бузга чыгуның куркыныч булуын кисәтә. Узып баручы елның соңгы премьерасы Татар драма театры труппасы Янәшалы халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерергә әзерләнә. Біз нықмы балықшылар оның нықлығын инде тикшерделәр. Бүген ГИМС Үзәк район хакимияте хезмәткәрләре сулыклар янына чыкты. Бу елгадан нинди урыннарның куркыныч саналуын һәм үзеңне ничек тотарга кирәклеген искә төшерү өчен эшләнә. Юка гына әйтмиләр бит, су хаталарны гафу итми. Толырак халдагы минутларда. ГИМС МЧС предупреждает, на льду находиться небезопасно. Почитайте, ознакомьте своих друзей, товарищей. Бүген Александр Левашин кышка балык тоту сезонын ачты. Ират раславынча, ул бызда булу куркынычсызлыгының барлык чаралары турында белә. Аның сүзләренә караганда, ул 40 еллык стажлы балыкчы. Шул вакыт эчендә ул бер генә тапкыр су астына киткән. Как выбирается, никто не помнит. Просто вылетаешь как пробка из воды и все. Ну, кому-то не везет, конечно, бывает, что смертельные случаи. А так у каждого бывало, наверное. Может, одной ногой бывает проваливаешься, бывает двумя ногами. Обычно по весне. Александр Левашин исәпләвенчә, боз хәзер калын, түзәргә сәләтле һәм аның фикере белән сезонны ачкан башка балыкчылар да килешә. Вдоль берега здесь разрешается. Дальше я сам не хочу. Значит, опасно. Я отхожу от берега по льду в дозволенное место, где лед позволяет. Я от берега далеко не хожу, здесь глубина небольшая, типа там, как я уже... Я раньше, в 90 годах я тонул, я на ту сторону переходил тоже, лед тонкий был, там, типа, потоньше был, чем сейчас. И тонул, короче, меня спасли, это, как бы сказать, спасибо тем, кто меня спас, да. Я сейчас далеко от берега не ухожу. Сейчас не опасно, сейчас уже вот пробуриваешь, да? Вот бур вот так уходит. Это же нормально. 5-7 сантиметров уже можно ловить. Бур ярдәмендә чокыр ясала, безне контроль үлчәүне ГИМС хезмәткәрләре үткәрә бирде. Аның калынлыгы 14 сантиметрны тәшкил итә. Ләкин барлык балыкчыларда бу участокта утырмый. Алар балык күбрәк булган җиргә баралар. Мәсәлән, алар агым күбрәк булган урынга бара. Анда боз юка була. ГИМС хезмәткәрләре су астына төшеп киткән очракта ни эшләргә кирәклеге турында үз киңәшләрен бирә. Когда человек боится, он теряется и тонет. Ну и, соответственно, в такой воде 10-15 минут нахождения человек просто погибает от переохлаждения и погибает. А если он вылез, вылазить, вот он должен перекатом перекатиться и выходить, отползти, выйти одежду, выжить. Һәм җылынырга мөмкин булган урын табарга дәүләт инспекторлары барлык балыкчыларга боз өстендә үзләрен ничек тотарга кирәклеге турында белешмәләр тапшырды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Йөрәктән йөрәккә Яршалда шундый исемле чара узды. Ул тәрбиягә алган гаиләләрдәге мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен инвалидлар декадасына багышланган. Бәйрәмгә шәһәр халкы гына түгел, Тукай һәм Мамадыш районнары халкы да килгән иде. Аларның кайберләре белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Любовь Мазилова 18 бала тәрбияли. Аларның 5-се генә аның каны, ә калганнары күп балалы әни әйтмешли туганнары. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән 3 бала. Аның сүзләренчә, ул балалар йортына еш йөргән. Дружила, делали подарки мы. И всегда это было так близко, вот эта вот боль деток, что вообще он задает вопрос, почему вы так сделали в своей жизни, что подарили. И вот я так и говорю, что еще кто-то назовет мамой это счастье. Любовь Мазилова гаиләсе чарага чакырылганнарның берсе. Бәйрәм тәрбиягә, опекунлыкка алган гаиләләрдәге мәрхәмәт балалар йортында тәрбияләнүче мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен оештырылды. Это теперь уже взрослые ребята, и они, естественно, своими проблемами, мы по-прежнему их сопровождаем, никогда не забываем. И вот в череде наших праздников, вот наш праздник, который мы проводим сегодня, он является традиционным и проходит в рамках декады инвалидов. Йөрәктән йөрәккә бәйрәме инде 10 елдан артык үткәрелә.
Мы 5-й год приходим, нам очень нравится, потому что праздничный вот этот месяц перед новогодним начинается именно вот с этих встреч здесь. И ощущение праздника, теплоты, ощущение того, что вот наши дети здесь не чувствуют себя особенными, они чувствуют себя как все, очень радуются подаркам, Деду Морозу, да? Радуешься, скажи, нравится тебе здесь? Этот праздник стал уже традицией для нашей семьи, для наших деток. Каждый год они ждут его уже с нетерпением, ждут, когда они встретятся опять со своими друзьями, с какими-то героями новыми. Подарки, безусловно, они ждут. Праздник души, вот те эмоции, которые они получают, они их очень надолго сохраняют. Бу юлы кунакларга әкият персонажлары катнашында программа, төшке аш, бүләкләр, концерт һәм башкалар оештырылды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Узып баручы елның соңгы премьерасы Татар драма театры труппасы яна Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерергә әзерләнә. Театр сәхнәсендә тамашачылар спектакльнең премьерасын күрә алачак. Без 41-нче ел балалары повесте. Авторы Мөхәммәд Мәгъдиев. Тамашачыларны нәрсәләр көтә? Алдагы минутларда күрсәтербез. Біз 41-нче ел балалары повестінде Бейік Ватан соғышы елларында педагогия училищесында оқушы яшүсмерләрнең тормышы сүрәтләнә. Әсәр 1968 елда язылган. Мин бу спектакльдә инде төп рольләрнең берсе, ул да булса инде Мөхәммәд Мәгъдиевнең үзен башкарам. Автор текстын күбрәк инде мин монологлар аша җиткерергә тырышам. Әлбәттә инде бөек шәхесне аны сәхнәдә аның тормышын тулайым күрсәтү авыр, без аның белән бер чорда яшәмәгән, башка чорда һәм менә инде шу монологлар аша булса да, менә аның күргәннәрен җиткерергә тырышам. Татарстан Республикасы атказанган артисты Инҗи Шихапова спектакльдә Орча педучилищесының музыка укытучысы ролен уйный. Аның сүзләренчә, бу аның карьерасында беренче шундый роль. Сугыш бетеп килә. Һәм илгә, менә киләчәккә ничектер белемле кешеләр кирәк, киң карашлы кешеләр кирәк. Шуның өчен менә безнең педучилищеда укыган балалар яңадан, алар инде 14-16 яшьлек үсмерләр менә шул партага утырып белем ала башлыйлар. Аларга бик авыр. Аларның кайберсенең сугышка китәсе килә, анда фронтка китәсе килә, укыйсылары килми, ә без педагогларның төп эше дибез, миссиясе шул балаларга киләчәкне уйларга дип аңлатырга тиеш. Премьера бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Башка спектакльләрдән аермалы буларак, бу спектакль актерлар саны һәм масштаблы декорацияләр белән аерылып тора дип ассызыклый Олег Кинҗагулов. Моннан тыш режиссер спектакльгә әзерлек вакытында булган кызыклы туры килүләр белән дә уртаклашты. Шулай килеп чыкты. Дөресен әйтим, мин аны планлаштырмадым, ләкин әле яз көне бу әсәр өстендә эшләгәндә, менә хәзер ачыкланды дисәң дә була. Мөхәммәд Мәгъдиев 95 елы тула 1 декабрьдә. Менә шул спектакль белән белмим, безгә галәм ярдәм итәме, кем ярдәм итәме, әллә безнең үзебезнең фәрештәләребез бар, Аллага шөкер булсын. Менә шул спектакль белән без ике зур бәйрәмне берләштерәбез һәм үткәрәбез, Алла буйса. Нечкә юмор белән бизәлгән үткен телдә язылган бу повесть укучылар һәм әдәби тәнкыйтьчеләр тарафыннан татар прозасында яңалык буларак кабул ителде. Бу әсәр басылып чыккач, Мөхәммәд Мәгъдиев СССР язучылары берлеге әгъзасы була. Тамашачыларга килгәндә, Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары бу атнада ук без 41-нче ел балалары премьерасын бәяли алачак. Спектакльне гыйнвар аенда да күреп булачак. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен Ярчалыда Белорус аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Бу юлы чаллыларга нәрсә тәкъдим итәләр? Алга таба белерсез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә.
Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Күргәзмәдә хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә теләсә нинди зәвыкка һәм мөмкинлек буенча модельләр табарга мөмкин. Очень хороший, удобный. Предлагаю всем остальным. Мне нужна высокая обувь. Именно такая высокая, чтобы на машине можно было проехать, в снег можно было спуститься. Түрек текстиле турында да онытырга ярамый, моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Материал сохраняет свои теплосберегающие свойства даже после многократных стирок. Җылы сыйфатлы аяк киемнәрне, өске кием һәм түрек текстилен сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Ярчаллыда, Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге адресы буенча, шулай ук Алабугада 9-дан 18 сәгатькә кадәр Мира проспекты 28 Иллюзион кинотеатры адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да яхшы ел көннәре телим. Шулы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 9 по 14 декабря. ТЦ «Рин», первый этаж, остановка «Глобус». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.